Assalamu alaykum muhtaram millatdoshlar. Siz Yangi G'asr kanalында avval anдағы yashayish ham agrar tarmoqda bargan o'zgarishlarni yoqtiruvchi tug'an yer topshiruvining qoraysiz. Qabat sizning bilan ko'rishuvga cheksiz shodmiz. O'zib boruvchi otni o'zining quyoshli jilli kunlari bilan kiyindirdi tiriklikni. Uzun qishdan so'ng quyoshында, jillisында tonsiqlagan biz ko'rasin. Шулық вақытта havo turushining kesak жылытуы qay bir avul, bista xalqын bir шугада салды. Bizda kichkinagina yilg'alarning zo'rdan qubib tashi turgan g'adatlari bor shul. Mana bu siz ko'rgan Opas rayonidagi Ulama yilg'asi. Nishig etib basuga jayilgan. Ikkinchi yog'inda Shuri Burash avuli. Ali Yori avul biyiktarag o'rnashgan. Albatta, tashu ketganin qarab huzurlanib bosib turuvi rahat. Tik bina ixatanga suv berib kirsa, tezgina quvib chiqara olmaysan, o'zi ketmisha. Андый бәлә казалардан Худай үзе сакласын. Бүгенге чыгарылышта бу атнада язгы кырышларына старт берилде. Аграрчылар быелгы язны ничек бәяли? Җиренә җиткереп төзәтсәң, ул сине кырда кыен хәлгә калдырмый. Якты юл хуҗалыгында тимер атларны әнә күзеннән үткәрделәр. Быелгы авыр кышлату ничек бара? Терлекчеләр зона киңәшмәләрендә фикер алышты. Теплица хуҗалыгын мөстәкыйль дип бәяләп буламы? Зәйнуллиннар гаиләсе чит ил чикләүләреннән азат. Бүгенге тапшыруның төп темалары әнә шулар. Жылы көннәрдә қары да күзгә күренеп кимеде. Игенчеләр иң беренче ачылган кырлардагы күп еллык үләннәрне, уҗымнарны тукландыруга кереште. Гектарына берәр ситнер, 150 килограмм исәбеннән азотлы ашламалар сиптерелә. Азнакай игенчеләре 5200 гектарда күп еллык үләннәрне һәм 3000 гектарда уҗымнарны тукландырырга өлгергән инде. Бүгеннән дым каплатуны, ягъни зәп тормасында башлап җибәрделәр. Хәзер язгы кырышлары көньяк-көнчыгыш районнарда, Чүпрәле, Буа якларында да гөрли. Хәерле сәгатьтә дип башлаган эшләренең нәтиҗәсе куанырлык булсын. Язгы кирешләрен иң беренчеләрдән булып Азнакай районында башлап җибәргәннәр. Дөрестән дә туфракка ашлама кертү һәм җирне дөрес итеп эшкәртү көзен мул уңыш алуга зур адым. Һава шартлары уңай килсә әлбәттә. 8 апрель бүген инде Азнакай районының Марс хуҗалыгында беренчеләрдән булып күп еллык үләннәрне тукландыруга керештек. Район буенча инде безнең 16000 гектарга якын күп еллык үләннәрне тукландырасы бар. 12000 гектарга якын көзге культураларны инде. Һәм инде 30000 гектарга якын язгы бөртекле культуралар чәчәсе бар район буенча. 20000 гектардан артык техник культуралар чәчүне планлаштырабыз. Узган елгы кырылыктан иң зур зыян күргән хуҗалык буларак Марс өчен быелгы чәчүгә әзерлек аеруча мөһим эшләрнең берсе булып тора. Җирне никадәр иртәрәк тукландыра башласаң, шул кадәр отышлырак диялар. Без ашлама кертә башладык. 1 гектарына 80 кило ашлама кертәбез. Аммиачный селитр дип битенне. Аммиачный селитр бүгенге көндә менә 330 тонна кайтты. Общий безнең 530 тонна ашлама кайтачак. Күп еллык үләннәр безнең 2500 гектар. Бүген районда күп еллык үләннәрне тырмаларга да кирештеләр. Бер үк вакытта уҗымнарга ашлама сибү эше дә алып барыла. Туфрак өлгергән басулар бар. Анда инде дым каплату агрегатлары эшкә тотынды. Азнакайлылар артыннан республиканың башка районнары да күп еллык үләннәрне тукландыруга кереште. Мисал өчен Буа районында инде уҗымнарны да тукландыра башлаганнар. Бу эшне туфрак дымлы вакытта эшләп калуың хәерле. Юеш туфрак ашламаны бик тиз сеңдерүчән. Со вчерашнего дня начали мы полевые работы. Без инде кичә үк язгы кырышларына керештек. Күп еллык үләннәрне тукландыру белән шөгыльләнәбез. Кичә без 60 гектар җиргә аммиак селитрасы кертсәк, бүген инде 57 гектарлы мәйданнарда эшлибез. Нормасы гектарына якынча 1,5 центнер. Нәкъ менә хәзер яңа гына чыгып килүче культураларны азотлы ашлама белән тукландырырга кирәк. Әлеге ашлама үсемлекләргә яфрак чыгарып, тиз арада үсеп китәргә ярдәм итәчәк. Әнә шулай, республиканың көньягында яшәүче авыл кешесе ишек алды, капка төбен себерсә, төньякта гомер итүчеләре кар тарата, канау юра дигәндәй, язның мәшәкатьләре җитәрлек аның. Бу атнада Балтач районы якты юл хуҗалыгында барлык төр тракторларга техник карау үткәрделәр. Бу хуҗалык районның иң төньягында урнашкан. Әле күпләр хуҗалык белән Хәмит Гәрәй улының җитәкчелек иткәнен хәтерлидер. Шундый олпат җитәкчедән соң хуҗалыкның дәрәҗәсен төшерми җитәкләве җиңелләрдән түгелдер. Әмма авырлыклары бихисап булса да сыктап утыра торган заман түгел. Язгы кырышларын яхшы сыйфат белән башкарып чыгарга, терлек азыгын ел ярымга җитәрлек итеп әзерләп куярга. Һава шартлары әллә ни каршы төшмәсә, үти алмаслык бурычлар түгел инде хуҗалык өчен. Бүген якты юл механизаторлары белән әнә шул хакта сөйләштек. Менә утларны бөтен карашларга кирәк, тормозларны карарга кирәк биткәнче
техника циклорға шығарады дейсін, бір нәрсе де. Ғайып тапмадыламыз? Ғайып табыра дейсін, оларын дедік. Әзірлеріп күрәбізсін, не сендерге? Тракторын қабынып ішләсә, тырма тағып қырға шығарға бола деп йөри торган заман түгел хәзер. Яқты юл хуҗалыгының барлык тракторы махсус техникасы шушы Сират күперен үтәргә тиеш бүген. Марат Габдрахманов барысында әнә күзеннән үткәрә. Үзәргәне беләлекме? Юк. Двигательләр шугы ремонтланмаса, ниләр блокларына шугы. Әлбәттә, көндә хезмәттә булган техниканы мондый халәткә китерү җиңелләрдән түгел. Кесәне дә капшый торган эш. Запасчастар кыйбат сүздә югансы трактор быел почти капитальный ремонт үтте инде бу тракторга. Мөмкинлек бармаса гаражда үзегез үткәрәсезме, или бәләсегә сибәреп ремонтлатасызмы? Ну, үзебез кайсы бер семлә двигательләрне районда ремонтлыйлар инде пример. Бүтән җирләрендә үзебез монда карыйбыз инде анысын. Язгы кыр эшләренә әзерлек елда бер төсле кебек. Шул ук эшләр инде. Әмма мәшәкатьләре генә үзгәреп тора. Быел менә чит илдә эшләнгән запас частьләргә кытлык. Үзебездә җитештерелгәннәренең сыйфаты ташка үлчим. Аларны Хәлил абый кебек оста токырлар үзгәртеп чыныктыралар. Карабыз ие бөтен әйберсе, запас булып кайткан әйберләр дөрес кайтылмый. Яңа баштан эшләр үзгәртергә кирәк. Нишләп дөрес кустаны гына эшләргә кирәк? Шулайдыр, наверное. Бәясе бар? Бәясе бар, сыйфаты юк. Яңа эшләр кирәк. Тимер кыру төгәллек тә сорый, организмның ныклыгын да сыный торган һөнәр. Көн буе аяк өсте басып торырга һәр кемнең дә түземлеге җитми. Хәзер арттырдылар зарплаталарны. Шуның өчен Аллаһка шөкер. Әзрәк бәясен арттырса, яшьләр дә килер, яшьләр эшләсә, без олаеп киләбез. Тагын яхшы булыр. Яшьләр димәктән якты юл хуҗалыгында бара алалар. Мәсәлән, Инсаф Буафин Арчак аграр көллиятын тәмамлап кайткан. Шәһәргә китү уенда да юк егетнең. Беләм, рәхәт, мин шәһәргә китәс килмәй үземдә. Авылда рәхәт. Төстәмчә трактор бердиләр, ремонтка чыкты. Ремонт чыкты? Атиләр бергә ремонтладык инде. Инсафның әтисе дә Т-150 тракторын иярли. Ярдәм итәр кешең барында эшкә өйрәнүе дә кыенлык тудырмый. Рәдис Габдрахманов та әле яңа гына эшкә урнашкан. Күрше Шода авылы егете. Күңеле тартмагач укыган һөнәрендә тракторга алыштырган егет ул Рәдис. Шавалда газовикка укыган, газ буенча эшкә керәс килмәдеме? Техникага тарта. Менә шулай Зиннур белән сөйләшеп, техника бирделәр, эшләп кара диделәр. Шибез әкренләп 80 трактор. 80 трактор. Карап чыктыңмы соң, нәрсәләр бөтен капитальный ясап чыктыңмы? Капитальный инде. Тырышты хәзер, булдырган ише. Бар өйрәтәләр, нитә шунда. Казанга тартмый ишәпте шәһәргә. Авылда калас килә. Авылда рәхәт. Менә шушы күңелен биреп хуҗалыкка эшкә кайткан егетләр өчен хөкүмәтнең берәр максатчан программа кабул итүе кирәк. Эш бирүче булай да хезмәт хакын түләп, терлек азыгы белән тәэмин итеп тора инде аларны. Шулай да зур акчалар артыннан Мәскәүгә үк чыгып китүчеләр дә бар икән авылдан. Якты юл үз көнен үзе күреп яши торган хуҗалык. Дөрес, бүтәннәр кебек чит ил тракторына кызыкмауларына куанып та куялар бүген. Узган ел алган 3 культиватор, яңа культиватор, берсе 844 иннәрен, 744-кә. Икесе 150 тракторын алдык. Алар ибет кенәшләрдә узган ел. Һәм инде менә бу ел бер чәчкеч алдык. Бу инде 6 метрлы чәчкеч. Российский. Бар инде тагын сызыплар үзебезнең чәчә торган әле алган гына. Шулар белән эшләп чыгарып итәбез. Иномаркаларга пока үзебездә алмагыз кызыкмыйбыз. Хуҗалыкның барлыгы 3240 гектар сөрүлек җире бар. Аның 1600 гектарына бөртеклеләр чәчсәләр, 450 гектарында кукуруз игәргә ниятлиләр. Шунысыз 1800 баш мөгезләре терлекне туендырып булмаячак. Узган ел хәтта күп еллык үләннәрне дә яфрактан тукландырганнар. Бу ысул үзен яхшы күрсәткән. Аны быел да кулланачакбыз диләр. Хуҗалыкта ничектә терлек азыгын мулрак итеп әзерләп калу бурычын куялар. 3 елдан, алдагы еллардан калган запаслар битте почти. Инде күпмәдер Мариянда сатып алдык, үзебездә барып салган идек. Узган җәй көне шунда запаслар битеп килә. Но моторды быел эшләргә инде. Тагын теге запасларны туплап куйга кирәк. Киләсе елларга да алдагы еллар эшләр өчен запасны битәргә ярамый, булдырга кирәк була. Әле сезнең җилле халатта терлек саны кайдан сактыйдыр? Җәмгыятьтә барлыгы 1900-гә якын баш терлек бар. Шул сыеры. Шуннан савым сыеры 600 баш.
Бүгін 1 гектар шешілік жеріне 70 килограмм ашлама топланған. Қазір туфраққа соласы бір түкіне тоған бір қат шиз тарту бара. Gerçi ona күзден оралап салып қойған болғанлар инде. Яскана сорты ол кем дегенде 5%, 7% семена тағын бір қабат сортып шөгін алу. Кем дегенде 7% шыға қар бағат. Жыл сайын біз аңыз сортып барабыз, тепловой оборевес ясып барабыз. 500 тонна семенаны шығарып, шулай әзірлеп қоябыз ясканы. Шулай ашламалар әзір. Енді биыл 70 кило әзірлеп қойдық 1 гектарға. Действующий да. Семеналар барысы да элитный семена, бірінші репродукцияда бар. Но бұдай, арпа, сұлы, бұршақ барысы да, кондицияда барысы да әзір. Қоңыр ауылы Балташ районының ең түн яғында орнашқан ауыл. Шуңа язғы қырышларына да бір атна соңырақ кірішелер. Шулайда қырға шығу үшін барысы да әзір дейерге бола. Хөкүмәт бере тұрған ташламалы яғулық та қайтып жетсе, біршілер орын жоқ дейлер. Яшьләребез бик калмаса да, әле юк түгел. Мотор итеп ялгыз шешүләрне башкарып чыгарга инде аларга. Һава торышасырак. Аллаһ Тәгалә Аллаһ бисә булса, һава торышлар дип булса, башкарып чыкмаслык эш түгел. Sütni сатып алу бәяләре уңайланды дибез. Бүген аның литрын 40 сумнан да, шулык вакытта 29 сумнан гына сатучы хуҗалыклар бар. Аграр министрлык терлекчелеккә күптән инде бизнес чыганагы итеп карарга дигән фикерне алга сөрә. Бүген моны аңлап җиткермәүчеләр бар шул әле. Гади хуҗалыклар гына түгел, хәтта инвесторлар да төшенеп җитә алмый күрәсең. Бу хакта терлекчеләрнең буада узган зона киңәшмәсендә билгеле булды. Кайсы гына өлкәне алсаң да, Яшелүзән, Югарыслан районы кызыл төс белән билгеләнгән. Кызганыч, элек яхшылар рәтендә йөргән Кайбыш районы да шул дәрәҗәгә калып бара. Бүген Акбарыс холдингына караган агрофирмаларда сөт саву түбән. Ни өчен? Сыерларның ашарына җитми. Аның җитмәячәге күздән билгеле иде бит югыйсә. Әйтсәң сүз, төртсәң күз дигәндәй, зона киңәшмәсендә яңгыраган фикерләрне әйдәгез бергәләп анализлап карыйк. Терлек азыгын баланслау өчен ниләр кирәк? Барысы да бар монда. Дөрес, соңгы вакытта бәяләре нык артты. Сөт сауда кулланыла торган кирәк-ярак тәкъдим итүчеләр дә бихисап. Күбесе җитештерүче түгел, дилерлар. Янәшәләрендә үзебезнең җитештерүчеләр дә бар. Хуҗалыкларда әзерләнгән терлек азыгында күп вакыт аксым, ягъни протеин җитми дип белгечләр. Иң беренче әйтерем мен үзебезнең шушы импортозаменяющий балансирующий компонентлар, аминокислоты, протеины, белки инде по-другому имя үстерергә кирәк безгә борчакны, үстерергә кирәк безгә люпинны, үстерергә кирәк безгә сояны. Безнең ул сояны үстерер өчен тоже биоашлама дип әйтим инде бар, ризоторфин атала ул, менә шушындый сухой формасы бар, жидкий формасы бар. Бу препаратсыз бобовый культураларны, кузаклы үсемлекләрне үстереп булмый. И кузаклы үсемлекләрне үстерсәләр, терлекчеләргә әйтәсем килә, аларның уже протеин була, аминокислоталар була. Менә аларны обязательно үстергә кирәк. Шулайда соя үстерү җиңелләрдән түгел. Аңа да карамастан быел Татарстанда соя мәйданнарын 2 тапкырга арттырырга ниятлиләр. Моның өчен аерым технологияләрдән кала безнең һава шартларына туры килә торган сортлар булуы мөһим. Нәкъ шул максаттан Татарстанның авыл хуҗалыгы фәнни тикшеренү институтында яңа миләүшә сорты чыгарганнар. Ул үзебезнең шартларга тулысынча яраклаштырылган дияргә була. Чагыштырмача кыска вегетацияле сентябрь аенда инде өлгерәдә. Бу сорт безнең килеп чыкты Чувашия, Омский селекционерлары белән һәм Орел селекционерлары белән эшләп, алар белән исходный материалны, башлангыч материалны алыштырганнан соң. Менә шушы миләүшә сорты безнең практически тудырылганнан соң бит төбәйер, менә мин күз алдына китерәм шулай. Сорт чыгуы бер бик зурай бер инде, һәм аны производствога кертеп җибәрү аңа караганда хәтлерәк. Ул вакытта безнең менә беренчеләрдән булып, пионер булып, буадагы коммуна авангард хуҗалыклары бу айыр белән шөгыльләнә башладылар. Һәм алар традицион бүгенге көндә әкреләп ул республиканың алардан башка хуҗалыкларга да күчә башлады. 10 центнердан башладылар уңышлылыгы, аннан соң 15-20 центнерга хәтле шушы миләүшә сорты безнең һәр гектарыннан уңыш бирә.
Дөрестән дә соя үстерүнең үзенчәлекләре шактый. Беренчедән, шәшәр алдыннан туфракны дөрес итеп әзерләү таләп ителә. Шулай ук җирнең чүп үләннәреннән чиста булуы да мөһим. Икенчедән, сояга үз авырлыгыннан 60%-ка күбрәк дым кирәк. Әлеге нечкәлекләрне белеп, төгәл үтәгән очракта гына бу культурадан югары табыш алып була. Соя җитештерүдә инде шактый уңышларга ирешкән хуҗалыкларның баш агрономнары семинарда нәкъ шул хакта сөйләде. Экономик яктан соя ул бик файдалы культура. Мәсәлән, хайваннарга сөтнең майлыгы зуррак булсын өчен һәм дә ит юнәлешендәге хайваннар тизрәк үсеннәр өчен аксымлы азыклар ашатыла. Мәсәлән, бүгенге көндә соевый жмых дип әйтәбез, соядан май алганнан калган әйбер хайваннарга бирелә. Аның бәясе менә 30-40%-ка артып китте. Әгәр дә без аны үзебездә үстерәбез икән, әлбәттә ул безгә экономик яктан, икътисади яктан файдалырак булачак. Киләчәктә Татарстанда соя үстерү никадәр дәрәҗәдә үсеш алыр, анысын төгәл генә әйтеп булмый. Ләкин ничек кенә булмасын, дөнья күләмендә сояга ихтыяҗ елдан-ел арта гына бара. Шул сәбәпле аның бәясе дә тотырыклылыгын югалтмый. Наши кормовые добавки почти, наверное, можно сказать, уверенно 1/4 часть таблицы Менделеева. Монда җитештерелгән кушылмалар экологик яктан чиста да, куркынычсыз һәм арзан да. Самое главное, үзебезнең микроорганизмнар белән эшләнә. Без шуңа күрә импорттан зависит итмибез. Санкциялар безгә нитмәй, нәрсә дип әйтергә кирәк. Кагылмый безгә, ие. Үзебезнең табигатьнең теге сырьёсы белән, природный сырьё дип әйтәме, алар безнең Татарстанда бик күп инде. Самое главное, аны уметь надо употреблять, и самое главное, желание кирәк. Терлекләрдән продукция алуда төп чыганак азык. Киңәшмәдә моның шулай булуын тагын бер кат аңлаттылар. Кайбер хуҗалыкларда булганының да туклыклылыгы начар, энергиясе бөтенләй юк. Бу зонада сөт савуны киметкән хуҗалыклар менә шулар. Акбарыс холдингына караган Апас, Шүпрәле районнарындагы хуҗалыкларда да сөт кинәт кенә кимеп киткән. Сәбәбе сыерларга фураж бик аз эләгә. 1 килограмм бөтенләй юк дигән сүз бит инде ул. Акбарыс холдингы җитәкчесе урынбасары Камил Хакимҗан улы бу сорауга бик тыйнак кына җавап бирде. Если зимой будет нормально, зимовки, то у нас будет дополнительное зерно. Надеемся на это. Дополнительное зерно. Да. Ну, сейчас объем зерна на сегодняшний день для кормления только килограмм для дойного стада. Больше нет объемов никаких. Ну, в зависимости от продуктивности. Әле яңа уңышка кадәр 3 айдан артык вакыт бар. Малларны тиешенчә ашатмау эшчеләрнең хезмәт хакында да шагыла инде ул. Тамагы туймаган терлек авыруга да бик тиз бирешә. Из этого скота потом в будущем никакую продуктивность не получит. Я считаю так, вам надо поступить, к Ивану Михайловичу подойти и в этих районах, Апастовский, Дрожжаной, Буинских районах обязательно отработать эту схему. Договорились? Рахман. Татарстан көндәлек сөт савы буенча Россия төбәкләре арасында лидер. Әмма булайрак кыймылдасак, Краснодар, Удмуртия, Воронеж өлкәләре куып та җитәргә мөмкин. Иң мөһиме, һәр сыерның сөт бирүчәнлегенә игътибарны арттырырга кирәк. Бу юнәлештә безнең республика 37нче урында гына. Бу елның 1нче кварталында республикада уртача бер сыердан 1688 килограмм сөт савылган. Буа зонасында исә бер районның да бу күрсәткечләргә җитә алмавы кызганыч. Ә менә бу хуҗалыклар терлекчелек тармагын артка үстерүчеләр. Здесь 13 хозяйств. Бу исемлектәге 13 хуҗалык үз бизнесының кремен киметү юнәлешендә эшли. Без даими рәвештә һәр киңәшмәдә аңлатып киләбез. Әгәр бер сыердан савыла торган сөт 14 литрдан ким булса, бу хуҗалыкта терлекчелек белән шөгыльләнүнең мәгънәсе юк. Җитештерелгән сөтне сату бәяләре дә төрлечә. Кемдер аның литрын 40 сумга сата, ә кемгәдер 29 сумда җитә. Яшелүзән районында 20 сумнан сатучылар да бар икән бит әнә. Что подталкивает хозяйство Тагир-Гельмзянович Зеленодольского района сдавать среднюю цену по 20 рублей? 34 с лишним. 34 с лишним. А почему здесь 20 показывают? Здесь наш молзавод принимает, и молзавод принимает по этой цене, и идет дотация. Яшелүзән районы бу киңәшмәдә терлекчелекнең барлык төр юнәлешендә дә кызыл төстән чыкмады. Кызыл шәрык кына түгел, гади хуҗалыклары да ярата булып чыкты кызыл төсне. Гомумән, республиканың сөтчелек тармагындагы үсеш 2%. Гәрчә алдан төзелгән юл картасы буенча үсеш кимендә 3% булырга тиеш иде. Узган җәйнең корылыгы үз эшен эшләде анысы. Әмма туклыклылыкка ярлы булган азыкны байытырга була иде бит.
Түрлі кереклі қошылмаларға сәмен қызғанмаған хужалықларының сүтлері де бар, ақшалары да. Бу төбәк өчен Чүпрәле районының шынлы хужалыгын үрнәк итеп күрсәттеләр. Алагаем зур комплекслар да юк бу хужалыкның. Технологияны төгәл үтәгәч, шул гади фермаларда да сөтне күп җитештерә. Аны сату бәясе дә югары, литрын 37 сумга сата. 2010 ел сабакларында онытып бетерергә ярамый. Ачлы туклы кыш чыккан күпме сыер бозылып бетте. Аларны алыштырырга күпме вакыт сарыф ителде. Бүген начар яктан телгә алынган хуҗалыклар бер тырмага икенче тапкыр баса дигән сүз. Менә бу фотоларны безгә Әгерҗи районы Яңа Бәзәк авылыннан җибәргәннәр. Яз көз генә түгел, яңгыр яуган саен шушындый мәхшәр, авылга кереп чыгып булмый дип зарлана авыл халкы. Күрше Яңа авылга кадәр 5 чакрым ара Сират күперенә әйләнә. Яңа авылга кадәр асфальт юл килгән. Бәлки кагазда безнең авылга да асфальт түшәгәннәрдер. Чөнки юл билгеләре куелган, авыл башына тукталыш та китереп утыртылган. Хәзер балалар мәктәпкә бара алмый. Автолавка килмәгәнгә дә 2 атна вакыт үтте. 45 хуҗалыклы авыл бит ул Яңа Бәзәккә. Менә шундый хат юллаганнар безгә Әгерҗи районыннан. Киләсе тапшыруларның берсендә без бу темага әйләнеп кайтырбыз әле. Яшелчә, җиләк-җимешләр моңарча читтән дә кертелгәч, аны үзебездә үстереп, көндәшлеккә каршы тору җиңел дә булмагандыр. Хәзер вазгыять үзгәрә. Хәтта ире төзелеш компанияләре дә җир алып авыл хуҗалыгы белән шөгыльләнергә теләк белдерә башлаган. Әмма аграр тармакта 1 ел эчендә генә әллә ни бизнес кору мөмкин эш түгелдер. Анысын вакыт күрсәтер. Ә менә 10 елга якын бер юнәлешне үстерү белән мәш килүче фермерлар ни хәлдә? Сарман районындагы Зайнуллиннарның гаилә типисеннән безнең репортаж. Кул хезмәтен механиклаштырырга дип күпме генә сөйләшсәк тә, аннан башка булмый әле. Теплицада бигрәк тә. Зайнуллиннар хуҗалыгында бүген помидор сабакларын бауга урау белән мәшгульләр. Менә бит автомат урый алмый инде. Шупны да автомат утай алмый. Менә шу утыйбыз хәзер кыярларны урап чыктык. Помидорларның үсә, хәл җыя торган мәле. Ә менә кыярлары күпләп өлгереп килә инде. Тик бу теплицада күләм артыннан кумыйлар. Иң мөһиме, үстергән яшелчәләр тәмле булырга тиеш. Зайнуллиннар моның өчен тәрбияне кызганмый. Файдалы матдәләрне дә үз вакытында белеп кертергә кирәк диләр. Кыярдан чыгып әйткәндә, утыртканда башта тамыр үстерү өчен фосфор күбрәк бирелә инде. Сабак, яфрак әйбәт үстерү өчен азот бирелә, калий ул плотны бирә үстерә, кыярның үзенең моторлыгын үстерә. Кальций булса инде сәламәтрәк була, кыяр тәмнерәк була. Соңгы вакытта гөмбәләр кебек үрчеп торган шикләүләр бер яктан яхшы булды ди фермерлар. Көндәшлек кимәгән. Икенчедән, шул ук яшелчә үстергәндә кулланыла торган препаратларның күбесе чит илдә эшләнгән иде бит. Бу хәлдән дә чыгу җаен тапканнар безнең кыяр үстерүчеләр. Ашламалар барсы да үзебезнеке Буйский завод, российский ашламалар әйбәт. Чит илнекеннән калышмыйлар барсы да. Агулар да хәзер препаратлар өйрәнделәр ясарга инде. Ну да, күбесе чит илдән кайта инде аның, но безнекеләр шуңа карап ясыйлар инде препаратларны. Зайнуллиннар теплицаларын газ ягып җылыта. Ягулыкны да башка чыгымнарын да саклап, акыл белән кулланалар. Шулай эшләгәндә генә табыш алып була ди гаилә башлыгы. Кояш чыккач инде күреп торасыз, газлар сүнгән, кояш җылысы белән үзе җылына теплица, төнгелеккә кабзабыз инде. Но используйтабыз эффективно җирдән башлана, радиаторлар җирдә утыра. Шуның белән газны бик сарыф итмәскә тырышабыз. Әлегә кыяр сатуда кыенлыклар юк икән. Олы юл янәшәсенә сату нуктасы куйганнар, район үзәгенә дә илтәләр, бер өлеше Ярчаллыга кадәр барып җитә ди Илдар Зайнуллин. Гомумән, Сарман районында яшелчә белән шөгыльләнүчеләр күп булмаса да, бүгенге көндә 3 фермер эшләп килә. Димәк, кыяр, помидор, кәбестә, аларның үсентеләре, сарымсак, кызыл чигендер, тәмләткечләр, үләннәр белән ким дигәндә сарманлыларны һәм күрше тирәләрне тәэмин итәләр. Шундай вазгыять вакытында мондай эшләр белән шөгыльләнү бик уңышлы дип әйтәсе килә минем. Чөнки аның бәясе дә күп, шактый күтәрелде бит, бәяләр дә чыгымы күп булса да, бәясе дә. Туган җир тапшыруының бүгенге чыгарылышы тәмам. Аның чираттагысын рус телендә Гүзәл Хөсәйнова алып барачак. Ә без 29 апрель кичендә очрашырбыз. Үзегезне борчыган сорауларыгызны безнең WhatsApp номерына юлларга онытмагыз. Тоткан уразаларыбыз кабул булсын, исәнлектә күрешик.